Кояш байы бүтін алып кеткенде сенің вақытың келді. Yangan yıldızlar arasında en yaktısı sen yana yıldız. Yangan yıldızlar yaktısında en yaktısı sen yana yıldız. Исәнмесез. Сез MTV телеканалында музыкаль реалити-шоу «Яңа йолдыз» проектын карыйсыз. Минем исемем Гөлназ Сәфәрова. MTV телеканалында «Яңа йолдыз» проектының 2нче сезоны старт алды. Әлеге проектта катнашырга диеп, безгә 600-дән артык гариза килде. Оештыручылар шулар арасыннан 50-сен сайлап алды. Бу сәхнәдә чыгыш ясаячак егет-кызларның чыгышларын кем бәяләр? Кем аларга алга таба үтәргә мөмкинлек бирер дә, кайсысы юк дигән сүздән соң кастингтан төшеп калыр. Әйдәгез, хәзер үк «Яңа йолдыз» проектының жюри әгъзалары белән таныштырабыз. Лина Арифуллина, Рәсәй актрисасы, режиссер, продюсер, зур телевизион проектлар авторы һәм җитәкчесе. Аның телевизион проектлары СТС зажигает суперзвезду, Тюрквижн, Фабрика звезд һәм башкалар. Зөлфәт Хаким, халык язучысы, танылган драматург, шагыйрь һәм татар эстрадасына яңа агым алып керүче, автор башкаручы. Әнвәр Нургалиев, Башкортстанның халык, Татарстанның атказанган артисты, популяр җырчы. Эльмира Калимуллина, Татарстан Республикасының атказанган артисты, Голос телевизион проекты финалисты. Айдар Галимов, Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты. Яңа йылдыз. Егетләр, миндә шундый мәгълүмат бар, сез үзегез җырлар язасыз, үзегез иҗат итәсез, автор, име? Әйе, әлбәттә, барысын да үзебез язабыз, башкарабыз, яздырабыз, чыгарабыз. Димәк, бүген сез кастингта үзегез иҗат иткән җырны башкарачаксыз. Шундый шалт белән килдек инде, без үзебезнең җырны тере рәвештә башкарабыз бүген сәхнәдә. Give me peace. Көліп күлгә күмелеп, буш күкләрне сүзсез рәнҗетеп, сине генә өзлеп узасы иде бер мизгелгә. Синсез нәрсә ул, синсез нәрсә, кайтып кара төнгә, сукмаклар буйлап тирәли, адашкан, югалган, онытылган. Сагындым, сине сагындым, авазларым күгәрде, сине сагындым. Җир йөзендә барысын да күреп оныттым. Сагындым. Кайнар төркеме егетләре һәм шунысын да әйтергә кирәк, әлеге 3 егет арасыннан бар тик берсе генә татар. Егетләр ничектер эченә кереп китәләр музыканың, үзләренең стиль, сүздә юк. Бик аңлап бетмәдем, сүзләр белән көйнең туры килеп бетмәвен сиздем. Ничектер сүзләр бер төрле, көй икенче төрлерәк һәм бик теге мәгънәсенә эченә кереп китмәгән кебегрәк дип сиздем. Әллә җырлаган егет татар түгел микән дип тә уйлап куйган идем чынлап та. Эльмира? Миңа бик ошады, исәнмесез егетләр, здравствуйте, ребята. Беренчедән, энергетика буенча һәм мин ниндидер теге мантрага шумдым һәм миңа бик ошады. Сезнең бар үзегезнең әлбәттә стиль һәм минемчә бу музыкантлар безнең проектка бик тә кирәк. Лина? Скажите, пожалуйста, вот клип, который вы нам прислали, Да. Там было другое звучание. Нет, то же самое было. То же самое, но сейчас это как-то было исполнено немножко лениво. Это было на расслабоне или это было все-таки несобранность? Это с на расслабоне, мы очень сильно расслабились. Ну вот, ответ достойный, спасибо за, так сказать, хотя бы за правду. Әнвәр? Бер уйласаң аңламаган кебек, но алар үзләре аңлыйлар, алар беләләр, они понимают, где они и что они делают дигәндәй.
Син алар нәрсә турында җырлагандарын аңладыңмы? Ну, кемнедер Тема. сагынган, Сагынган. Явно сагынган Кемгәдер кемнедер. явно сагынган. Күп итеп сагынган сүзен кабатлады. Да. Yok, мин аңладым, что син кемнедер сагынып җырлыйсың. Ну, миңа иң ошаганы вот менә шул инструменталка. Музыкасы шулай цепляет дим икән русча әйткәндә. Менә мондый ритмик нигездә үзеннән үзе априори ниндидер тегенчек дип әйтим, мәгънәви текст таләп ителә, минемчә. Ул ниндидер теге сүзләр тезмәсе генә була алмый бит инде, мондый әсәрдә дип әйтик. Шуңа күрә менә мәсәлән, авазларым күгәрде дигәнне мин аңламыйм. Аваз күгәрдеме, авыз күгәрдеме? Аваз күгәрде. Чөнки мен анда сагындымны төрлечә әйтим, сагындым. Шул кадәр мин сагындым, хәтта бу сүзне мин бутап әйтәм инде. Жюри әгъзалары, сезгә бар тик бер сорау бирелә. Үтәләрме алар алга таба юкмы? Мөмкинлек бирәсезме, юкмы? Айдар, сездән башлыйбыз. Мин мөмкинлек бирәм. Эльмира, Мин мөмкинлек бирәм. Лина, Я даю вам шанс. Әнвәр, Мин мөмкинлек бирәм. Зөлфәт әфәнде. Мин мөмкинлек бирәм. 5 кеше, 5 жюри әгъзасы, барысы да егетләр сезгә мөмкинлек бирде. Димәк, кайнар төркеме киләсе турга уза. Котлыйбыз сезне. Син уңышка ышанасыңмы? Менә бармы ул шундый удача дигән әйбер, уңыш дигән әйбер? Уңышка ышанам. Барысы да үзеңнең тырышлыгыңнан тора. Юк, тырышлык ул бер нәрсә, ә уңыш ул икенче нәрсә. Ничектер күзеңне кысып кую жюрига һәм ул сине күреп ала да, мәсәлән, булат ди һәм сиңа бал өсти дә сине алга таба үткәрә. Инде шундый бер фишка әзерләп куйдыңмы син? Бүгеннән беләбез инде, сез әйткәннән күзне кысып карыйм жюрига, әгәр дә бата башлый икән, шуннан соң киләчәктә күзне кысарга тырышачакмын. Беләсең, мин өйрәтте дип әйтмәям. Булат бүген жюриларга менә булай итеп тора башласа, ул минем инструкцияне куллана дигән сүз. Ак шәшәктә ак томан, минем күңелдә буран, күңелем сине көтә, йөрәгем сиңа илтә. Ак каенда ак томан, минем күңелдә буран, күңелем сине көтә, йөрәгем сиңа илтә. Ак шымыр чәчкәсе, яшьлегем иртәсе, син минем яшьлек язым, онытмам сине назым. Акшымыр чәчкәсе, яшьлегем иртәсе, син минем яшьлек язым, онытмам сине назым. Рәхмәт, Булат. Эльмира, син менә булай кулларыңны куйдың, елмая башладың һәм Булат сәхнәгә чыгуга во дидең. Нәрсә? Син аны беләсеңме? Ул сиңа тышкы кыяфәте белән ошадымы, яисә син ниһаять энергетиканы тоеп сизеп алдыңмы? Мин Булатны белмим, беренче күрәм. Миңа бик ошады, шундый теге йөрәк мае шикелле тавыш. Нишләптер миңа җырламадың син? Айдар апага җырладың. Нишләп? Ә миңа җырлалы? Ак чәчәкләр, аппак язлар микән, ак өметләр микән күзләрдә. Все как-то грустненько. Не лень, спели. Да не, мне ведь не надо. Ну, слушайте, ну вы же современный парень. Оделись бы по-другому, ну потому что вы куда пришли? На конкурс, вам 26 лет, вы сводите с ума члена жюри. Ну так что ж, мне кажется, надо было чуть-чуть по-другому и одеться. Ә менә хәрәкәтләр җитеп бетте микән? Илнат Фәрхуллин бу җырны җырлаганда ул би җырлый. Менә Айдар Галимов та һәрвакыт үзенең концерт программаларында нәкъ менә би җырлаган артист буларак сезнең комментарийны ишетәсе килә. Хәрәкәтләр җитеп җитмәде инде Булат. Ул үзе дә аңлый. Үзе дә чыга алмый, нидер рамкадан чыга алмый. Баштан ничектер көч бирергә тырыштым. Ачылып киттең, сиңа әйтсәң өйрәнергә торасың син. Шуңа күрә бәлки өйрәтүче җитмидер. Өйрәтүче булса, бәлки ниндер не булар кебек потенциал бар кебек һәм стимул булып булсын шу сүзләр. Былай тавышың бик ягымлы һәм залга ничектер барып җитәргә мөмкин бу энергетика дип санадым мин. Иратка сәхнәгә чыгып, күзе белән бөтен хатын-кыз егылырга тиеш син чыккач. Ну, әле мин шулай башладың, әле синең башыңна. Но Эльмира безнең уже все, ул уже. Эльмира матурлап утырды инде. Да. Эльмира бүтән эшли алмыйм ди. Зөлфәт әфәнде. Монда дөресен әйткәндә,
оригиналлык күрмим мин. Менә ниндидер теге стандарт безнең эстрадага. Менә шуннан алынган бер номер. Әмма тавыш тембрыдагы, җырлаудагы матур, яхшы ул сәхнәдә үзен тота белә торган кешегә охшаган. Булат, ничек уйлыйсың, Зөлфәт Хәким сиңа алга үтү мөмкинлеген бирәчәкме? Болай әйе кебек инде. Хәзер тикшерәбез. Зөлфәт әфәнде. Мөмкинлек бирергә кирәк бу егеткә. Әнвәр. Мин мөмкинлек бирәм. Я не даю вам шанса. Хәзер безнең игътибар. 2 кеше мөмкинлек бирде, 1 кеше мөмкинлек бирмәде, тагын 2 кеше калды. Илмирадан бик күп нәрсә тора монда. Илмира, син мөмкинлек Шундый бирәсеңме? җаваплылык икән монда. Мин мөмкинлек бирәм. Айдар, Мин Булатка мөмкинлек бирәм. 4 кеше мөмкинлек бирде. Булат, без сине котлыйбыз. Алдагы турда очрашырбыз синең белән. Бик зур рәхмәт. Мин менә синең кастингка җибәргән видеоңны карадым анда. Син шулай басып торасың, иркен генә җырлыйсың, зәңгәр күлмәкләрдән, хәтерләмәйме? Ә монда ничектер син зрак каушап калгансың кебек. Дулкынландыра шул, мондый зур конкурста беренчегә катнашам. Алсу, әйт әле безгә, син жюри әгъзаларының кайсысына карап җырладың? Барысына да карарга тырыштым. Кемгә күзең төште? Әнвәр абый белән Айдар абыйга. Алайса, сүзне нәкъ менә алардан башлыйк. Әнвәр, Мин аңлыйм, ул дулкынлана, чөнки 5 кешегә җырлау ул бик авырдыр. шуңа күрә Башкортстанны эзләп тапты. Ну, үзенә җылракны эзли бит инде. Айдар нәрсә дип әйтер икән? Алсу, яра без синең өчен инде трек булдык инде Әнвәр абыйң белән. Яра, ансы да яхшы, аңа да охшатбыз. Сүздә юк дулкынланасың, сүздә юк ана ул теге тигез булмаган җирләре, шул дулкынланудан килеп чыккандыр дип уйлыйм. Аңлыйм, шул ук вакытта моңың бар, ниндер эмоцияларың бар, төсең бар. Илмира, синең фикереңдә беләсебез килә. Синең бер шанс бар. Менә хәзер бөтен безнең 5 кешене менә булай урап алырга тотып. Менә шул миңа җитмәде. Тавышың әлбәттә матур, әмма дә ләкин хәзерге вакытта матур тавыш кына җитми. Зөлфәт әфәнде. Тавышы матур, үзе дә матур. Теге лампочка Ильича шикелле яктыртып тора. Бәлки җырны чыннан да менә Илмира дөрес әйтте, менә урап ала торган. Ниндидер, ичмаса ниндидер җырның кушымтасы беләнме, ниндидер андагы бер җырның юлы беләнме, ниндидер менә электреп алып үзенә җәлеп итә торган. Ә бу ниндидер теге монотонны барды җыр. Җыры дагы уңышлы түгел дип уйлыйм. Ну это просто никак. У вас нет огонька. Вы подумайте просто, хотите вы реально быть артисткой или нет. Артистка та, которая не может без сцены, задыхается, не может. Может быть, стоит просто подумать, принять для себя уже решение. Либо реально разорвать этот мир и уже пробовать и двигаться. А не так вот прийти никак. Не оставить впечатление. Понимаете, артист это впечатление. Вы уйдете, а мы должны помнить о вас, о вашем голосе. Зөлфәт әфәнде, мөмкинлек бирәсезме, юкмы алга таба үтәргә? Мин мөмкинлек бирә алмыйм, гафу итегез. Әнвәр, Мин бирәм мөмкинлек. Я не даю вам шанс. Эльмира. Мин мөмкинлек бирмим. Гафу итегез, минем тавыштан бер нәрсә инде тормый.
Ну, якташ буларак мөмкинлек бирәм. Рахмәт, Зөрәйтов. Айдар белән Әнвәрнең тавышы кызганычка каршы сине икенче турга алып чыга алмый. Димәк, без Алсу белән саубуллашабыз. Рәхмәт, Алсу. Рахмәт, Зөрәйтов. Нурлаттан чыккан җырчыбыз бар безнең, име? Фирдус Тимаев. Аны эстрадага чыгырмын да һәм аны уздырырмын дигән уйлар бармы башыңда? Менә дөресен әйт әле. Андай уйлар юк, мин уйлыйм һәрбер артистның үз юлы. Шуңа күрә ничек була шулай була инде. Илдус бик тыйнак кына, бик тыныч кына егет. Илдус, уңышлар телибез. Язмышыммы бу, ялгышыммы бу? Бер күрүдә гашык иттең. Йөрәгемдә кояш нурлары синеке. Шул нурларга җаным тулды. Буй җитмәс хыялым сине миңа аңлыйм. Мин сизәм, мин тик күңелгә булмый. Баярым язмышлар сарында, юлларның шатында калдым мин бер ялгызым баягы. Яратам сине сөям, сиңа булган хисләремне йөрәк түрләрендә йөртәм. Яратам сине сөям, сиңа булган хисләремне йөрәк түрләрендә йөртәм. Мин синнән көткәнем бу алып баручы булгач харчы адам менә Гөлнас Сафара күк һәм безне монда барбыз да хәзер. Бәлки тыныч мәҗлесләр Бәлки алып шулайдыр. барадыр. Нурлатта егет. Юк, Илдус, нәрсәдер бар инде синдә, сүздә юк. Нәрсәдер бар, аның өстендә эшләргә кирәк. Синең киләчәктә булыр дип, барып чыгыр дип өметләнәм. Ярыймы? Миңа калса, әйбәт башладың. Шуннан уже таки припевта уже азрак ничә икән. Ну, авыр таки конкурста сүздә юк. Шады да, шамады да нәрсәкәләр. Вот ачылып китәргә кирәк икән. Просто бирелеп җырга. Шунда азрак лайт алып нитеп. Но в целом әйбәт. Мин Әнвәр белән килешәм. Нишләптер теге припевта кушымтада син бик акыра башладың һәм фальшивый нота дип тә мин ишеттем. Шуңа күрә мин хәзер уйлыйм әле. Фикерләр әле туплана башта. Скажите, пожалуйста, вы профессиональный певец, вы работаете, у вас практика есть или вы первый? Практика есть, да? Да, сколько уже поете, играете, что-то там делаете? 3-4 года. 3-4 года? Да, да. А сольфеджио? Заниматься музыкальной грамотой? Вот сейчас хочу начать. Вот займитесь, пожалуйста, сначала музыкальной грамотой, чтобы нотки все были правильные, вокальная культура была классная. Но и ко всему прочему, чтобы у вас все-таки появился особенный голос, а не такой, который немножко кричащий и между нот. Вот в вашем случае, конечно, нужно позаниматься. Зөлфәт әфәнде. Һәр кешедә нәрсәдер бар. Менә фактурасы да бар, тавыш тембры да матур, җырлый ала торган егет икәне дәген күренеп тора. Инде чыгып җырлый башлагач, мен әйтәм, ярар, хәзер тавыш тембры матур, бу ниндидер теге матур җыр булыр, матур җырлар. Менә югарыга менә башлагач, бөтен нәрсә бозылды да куйды. Җыр сайлау дөрес булмаган. Рәхмәт, бик зур жюриның фикерләрен белдек. Инде хәзер тавыш бирүгә күчәбез. Мөмкинлек бирерләрме алар сиңа алга таба үтәргә, юкмы? Хәзер барысын да үзебез күрәбез. Айдар, башлыйбыз сездән. Илдус, мин мөмкинлек бирмим. Эльмира, Мин мөмкинлек бирмим. Лина, Я не даю вам шанса. Әнвәр, Мөмкинлек бирмим. 4 кеше мөмкинлек бирмәде. Зөлфәт әфәнденең Мин исә мөмкинлек биреп карар идем. бер кеше мөмкинлек бирде, ләкин Зөлфәт хакимның тавышы кызганычка каршы сине киләсе финалга алып чыга алмый. Шуңа күрә, Илдус, без синең белән саубуллашабыз. Уңышлар! Беләсең нәрсә, менә мин хәзер күзәтәм, сиңа хәтле минем яңа интервьюга килгән конкурсантлар, алар ничектер куркып һәм каушап калган кебек иде. Синең йөзеңдә, гомумән синдә мин сөенеч күрәм. Син нәрсәгә шулай сөенәсең һәм нәрсәгә шатланасың? Бит әле кастингны узмадың. Юк, мин сөенәм, тошты мин менә институтта укыйм. Әлбәттә сөенәм. Мин хәтта МТВ телеканалында. Мин сөенәм, что мин монда хәзер кастингта. Әлбәттә дулкынлы хисләр юк. Ну, барыбер ул бит теге яңа үрләр,
үсәсең шул конкурслар аша. Күрәсең, ничек чиста сөйләшә. Нижневартовск өлкәсендә еракта торуына карамастан. Әйдә, Нижневартовск өлкәсенә хәзер сәламнар җибәрик тәйме, һәм сине кастингка кертеп җибәрик. Уңышлар. Kullarında zengeri şeşeği de Oğlama kasem mine katıladı Şu şekilden başlap gözlerinden almay başladı Sizem bitini de Vaşik canlar Beri bizgine tüge Uçraşular bulmaz saninde Эльмира, ә син канәгатьме Айданың чыгышы белән? Мин канәгать, минем куастаным чыкты. Тавышыгыз искиткеч матур, моңлы һәм барысы да яхшы булды минем өчен. Рәхмәт зур итеп. Лина, Вы во всех видео, которые вы прислали нам, вы везде одинаковые. Вы можете меняться в разных жанрах? Можете Яна Йылдыз спеть в джазовые, в такой джазовой истории? Вот это вот наше название. Яна Йылдыз. Необычно. Знаете, я подмечаю артиста интересного по одной очень важной детали. Как подносит к микрофону и как потом спел опускает микрофон. Вы были в характере, вы были включены. Это было очень здорово. Спасибо вам. Спасибо большое. Спасибо. спасибо огромное, Айдар. Без комментариев деп әйтер идем. Өстәп куям бер генә сүз. Мин залда утырдым һәм тамашачы ролендә. Һәм миңа бик ошады. Рәхмәт зур итеп. Зөлфәт әфәнде. Жырны ахырына кадәр тыңлап бетерәсе килде, әлбәттә. Миңа бик ошады. Монда менә бу номерда жырның көйе дә, башкаручы үзе дә, жырның тексты да гандый менә бер ахаңдашлык тәшкил итте. Миңа бик ошады. Ну, миңа калса, син уже сәхнәдән сәхнәгә йөзеп чыккач та миңа ошады. Ә җырлап җибәргәч мин просто таң калдым. Рәхмәт зур итеп. Айда, минем интуиция сине барысы да үткәрерләр шикелле тоела. Интуиция шулай дим. Ну, хәзер тикшерербез, карыйбыз жюри әгъзаларына, алар сиңа мөмкинлек бирерләр. Малга таба үтәргә юкмы? Хәзер барысын да беләбез. Зөлфәт әфәнде, башлыйбыз сездән. Шанс бирергә һәм алга. Рәхмәт. 1 балл. Әнвәр? Мин мөмкинчелек бирәм. 2 тавыш. Лина? Мин килек бирәм. Рәхмәт. Мөмкинлек бирәм. 3 тавыш. Мин мөмкинлек бирәм. 4 тавыш. 5 тавыш. 5 тавыш. Айдар да мөмкинлек бирде. Рәхмәт сезгә. Аида, котлыйбыз һәм киләсе турда очрашабыз. Оп, бирелешне. Динара озын тырнаклар ярата, Динара җырларга ярата һәм Динара әле икътисадчы булырга җыена. Әйе, әлбәттә. Менә кара әле, бу икесе ике төрле өлкә дип әйтер идем. Җырлау, бу иҗат һәм икътисад санау, име? Кайсысы сиңа барыбер дә күңелеңә ятышлырак? Беләсезме, җырларга ул берәйбер, санарга ул икенче әйбер. Һәм тормышта җырларга да кирәк, санарга да кирәк. Динара, жюри әгъзалары синең балларыңны санарлар, сиңа бәя бирерләр. Без сиңа бүген чыгышыңда бар тип уңышлар телибез. Бер сиңа китергән юлларда, мең еллар, мең чакрым, мең адым,
Мың түрлі ғазапны өттім дә, мен сені көклерден сұрадым. Қараңғы түнлерні кештім дә, мен сені түнлерден ұрладым. Неге мені сені кесің дейме, мен сені көклерден сұрадым. Тек сені көздедім таңдарда, іздедім табуға юрадым. Танығыз, жаныбыз бір бітін, мен сені Құдайдан сұрадым. Біріншіден бик зур рахмет, әлбәттә, минем репертуарымнан жырны сайлаган өчен. Әмма дә ләкин сольфеджио буенча хәзер бик күп фальш ноталар булды. Шуңа күрә сезнең бик көчле энергетика ул күренә. Сез бик көчле кеше, чөнки сәхнәгә менгәч, мин монда дип сизелә. Әмма дә ләкин менә теге фальшивый ноталар булгач, җыр икенче төрле килеп чыкты. Бәлки минем репертуардан бераз җырлыйсы булгандыр. Скромно гына дип әйтеп куймыйм әле. Ну, барыбер молодец. А вы представляли, кому вы пели эту песню? Песня про, я так понимаю, дал... Про любимого человека. Да, у вас есть любимый человек? Нескромный вопрос, но тем не менее. Был опыт. Тем более, эту песню можно было спеть намного лучше. Если вы прошли это состояние, надо было сделать так, чтобы мы, сидя здесь, тоже вспомнили свою любовь. Неважно, нынешнюю, прошлую. А вы не всколыхнули нас, вы не создали нам сопереживание. Но не говоря о том, что по поводу вокальной культуры, там, конечно, нужно очень много работать. Несмыкание, разные регистры, тесситуры и так далее и тому подобное. Но у вас был шанс показать песню искренне с душой. А это значит увидеть того человека и рассказать нам эту историю. И вы им не воспользовались. Шықтың матур итеп, күзләрің яна, үзең шәшәк кебексең. Ну, жырлый башладың да тавышың белән, уже тавыш белән чыгара алмасаң, күңелең белән җырлатсаң, тем более син аны сагынасыңдыр. Вот онда килеп чыгар иде бәлки. Ну, бу синең башыгың ала бирсә, эшләргә кирәк, син әле яшьсең, матурсың. Синең киләчәк әле алдадыр. Бу кыз чыгу белән күренеп тора, җылы кеше икәне. Җылылык бар. Әмма җырлый башлагач, ана ул детонация үтерде дә куйды. Мен уйлыйм, теге ана ул фальш белән җырлауны аны укытучы гына өйрәтәм икән үзеңдә булмаса. Мен шундый шигем бар. Зөлфәт әфәнде, сездән башлыйбыз. Мөмкинлек бирәсезме алга таба үтәргә, юкмы? Мин мөмкинлек бирә алмыйм, гафу итегез. Рәхмәт. Әнвәр, Мин мөмкинлек бирә алмыйм. рәхмәт. Лина, Я не даю вам шанс. спасибо. Мин мөмкинлек бирмим. Син ара киләчәккә стимул булсын, мин сиңа мөмкинлек бирәм. Айдар Галимов сиңа мөмкинлек бирде, ләкин 4 кеше юк дигән җавапларын бирде. Шуңа күрә Динара, без синең белән әлеге проектта сау булашабыз. Уңышлар. Зөфәр үзенең анкетасында мин татар эстрадасы белән эшләгәнем бар, мин тике артистларга аранжировкалар эшләгәнем бар дигәнсең, әйме? Кемнәргә нинди җырлар? Менә әле соңгы вакытта Илнат Фархуллин белән кызыклы җырлар эшләдек. Аның танылган җырларыннан бармы синең аранжировка? Үтмә гомер, соңлама, хулиганка. Зөфәргә бирәм үзем тавыш. Зөфәр, уңышлар сиңа, ярыймы? Тып тәрәзләргә мәхәббәттән күңел үзгәләнә. Язгы яңгыр белән килгән сөю, гомерлеккә калсаң күңелләрдәй, гомерлеккә калсаң күңелләрдәй. Ява яңгыр ява, сагышлардан дава. Күңел сине тели, киләм сиңа таба. Ява яңгыр ява, җирдә юллар яра. Йөрәк сиңа дәшә, тавышымны тыңла.
Зөлфәт әфәнде, сезнең фикерегез. Әлеге дә баягы фикерне әйтәсе килә. Һаман теге бер дәрәҗәдәге, бер стандарттагы эстрада номеры җырлау әйбәт аның. Шуңа күрә һаман нидер юк теге. Аерылып тору юк. Әнвәр, фикерең? Минем фикер, яшьлек үзе матур, шуңа күрә күзеңне йомып җырлама. Күз янырга тиеш. Вот төсең бар, кайфәтең бар, бөтен дөньяң җырларга тиеш синең. Чтоб кызлар уже шынап егылып китәргә тиеш. Рахмәт. Рәхмәт. Все поют лирические песни. Как-то уже немножко грустновато. Вы можете что-нибудь такое на татарском языке, но динамично? И я очень хочу посмотреть, как вы двигаетесь. А я хочу, как ветер петь, Туда-сюда. и над землей лететь, Туда-сюда. но так Не высока стоять. и так близка. Давайте, заполняйте. Дорога в облака. Еще. А я хочу, как ветер петь. Еще, давай, И работай. над землей лететь, но так высока и так близка. Дорога в облака. Понятно. Но это вот энергетика к вам. Мне кажется, мастер-класс, если Айдар проведет туда-сюда, он у нас так быстро двигается и поет, и передает энергетику. Айдар. Зөфәр, ну белмим, күзләрне йомырга да кирәкми, күзләр янып тора, күзләр, андый күзләр бөтен кешегә бирелми. Айдар, әмма сез җырлый гына башлаган вакытны исегезгә Әйе, мин дә бик Сез кыю. хәрәкәтләнә идегезме, Юк юкмы инде, сәхнәдә? шул кадәр кыюсыз идем, ул кыюрак, күпкә кыюрак. Шуңа күрә монда эшләсәң әле эшләп була, монда потенциал бар дип уйлыйм мин. Бик яхшы аның неләре бар. Ниндер теге артистический данные дип әйтмәкче. Бер 50 яшьләргә таба. Күзләрең искиткеч матур. Рахмәт бик зур. Тавышыңда сенсорлар эшли башлады. Сенсорлар эшли башлаган, ләкин ул сиңа мөмкинлек бирерме, юкмы, хәзер белербез. Айдар, башлыйбыз сездән. Мөмкинлек бирәм. Мөмкинлек Эльмира. Мөмкинлек бирәм. Рахмәт бик зур. Лина. Я даю вам шанс. Благодарю. Мин дә мөмкинлек бирәм. 4 кеше. Рахмәт бик зур. Зөлфәт әфәнде. Үз йөзен алга таба табар, үзенең изюминкасын ясар дигән өмет белән мөмкинлек бирәм. 5 Рәхмәт бик тавыш зур. һәм 5-се дә сиңа әйе диделәр. Димәк, без синең белән алдагы турда очрашырбыз. Рахмәт бик зур. Әгәр дә менә үтсәң, әгәр дә синең белән контракт төзәсәләр, мәсәлән, син беләсеңме соң балаларыңны яраткан ирем дисең, иреңне калдырып, сиңа мәсәлән, айлар буе гастрольләрдә йөрергә туры киләчәк, син моңа әзерме? Әзер, әлбәттә. Күзләр янып китте. Мин балаларымны яратам, мин гаиләм белән әйе әзер бер айга чыгып китәргә. Молодец, менә шундый булырга тиеш, чын артист. Ни хәлдием, дәшеп китсәң дә син, күңеле күгем, минем яктыра, күзләремә карап сөям дисәң, аңларсыңмы мине азгына? Спасибо. Спасибо, спасибо всем. Спойте, пожалуйста, акапельно то же самое, без фонограммы. Ни хәлдиеп, дәшеп китсәң дә син, күңеле күгем, минем яктыра. Да, спасибо, спасибо. Менә шул подача дигән нәрсә бар бит инде рус телендә. Менә шул подача җитми миңа. Ул бит чыккач бит инде ул беренче дулкын бит инде килергә тиеш. Ул менә юк, менә килмей. Мин беренче алмыйм. Инде шул хәтле теләп утырам, менә килсен иде миңа дулкын дип. Сәхнәдә не обязательно тавыш. Синең йөзең белән бөтен сәхнәне алдырып була, кайфәтең белән. Лина, вы согласны с этим утверждением Анвара, то, что главная внешность, и с такой внешностью она пробьется? Первоочередно. Я думаю, что это на первом Анвару месте. важно. Дело в том, что очень хочется слышать голос иногда и закрыв глаза, да, чтобы он произвел впечатление. Все-таки голос — это Орфей. Скажите, пожалуйста, а вы вообще сами хотите быть артисткой? Да, очень А вы хочу. кто по профессии? Я лэшмейкер. Кто? Реснички наращиваю. Вот и наращивайте.
Мне кажется, это будет очень здорово, правда, но клево. Все-таки иногда мне думается, я абсолютно даже уверена, нужно самой себе сказать «нет». Пойте как хобби, пойте в караоке, пойте с друзьями. Но до конкурса, вот правда вам говорю сейчас, это очень далеко. Будете наращивать реснички, с удовольствием к вам приду. Спасибо. Biz fikrlarini bildik. Hozir jüri a'zolari seni olg'a taба o'tkazadilarmi, yo'qmi, o'zlarining tovushlarini berishaklar. Boshlaymiz. Oydar, sizdan. Gulnara, men mümkünlük bermeyim. Elmira, Мин мөмкинлек бирмим. Lina, Я не даю вам шанс. 3 kishi qarshi. Anvar, Gülnara, min mümkünlük bire. Yashil kulmak senga mümkinlik berdi. Теге bütün минусларын әйтсәм дә, мин мөмкинлек бирәсе килә. 2 kishi mümkinlik berdi, lekin qizg'anishga qarshi Gulnara Shiratdagi turga o'zlari uchun senga tovushlar yetib o'tmadi Shokira. Biz sening bilan sog' bo'lashamiz. Rahmat Bekzor, o'ngishlar. Aynur bizning, кстати, спортсмен, pedagog. Sen pedagog fizkultura mı? Әйе, физкультура. Hem jirshi, hem plus uylanmagan. Uylanmagan. Әйе. Qizlar sana ko'p yozami? Tege Aynur tag'in birini jirla, Aynur, sen shunday молодец deb. Yo'q, yo'q. Алай. Yarar endi. Да, тагы җырлайын ди, юк, алай язганнары юк. Yo'q, endi shu jirlov orqali indashirga tirishib so'z boshlovlari, so'z boshlaylar deb aytdi. Albatta, anысы бар. Qizlar, Aynur ushladimi? Ijodata boshlag'iz, anga SMS-lar yoza boshlag'iz, o'ngishlar deb ham Aynur sizga hech kim javob berar. Biz Aynurni hozir juri a'zolari yoniga kiritib yuboramiz. Aynur, ayda, olg'a. Xo'shlashirga qo'li so'zasin, meni yetim etasin. Men seni uzoq izladim, kelmay boshqa kutasin. Yo'g'altasim kelmay tegish yerda qiya bo'lam. Oyoq ko'kdan yomg'ir qiyam, yo'llarimda uzoq qiram. Yo'g'altasim kelmay seni. Нишләп кушымтада дабл җырлый? Даблсыз җырлый аласың бит син? Бу шундый вариант. Менә шул һаман бер төрлелек, ләкин бу егетнең теге начар җырлавы дигән сүз түгел бит бу. Ул ниндидер бер безнең уртак гомуми бер ширебез әлегә. Рәхмәт Бекзор. Әнвәр, Минем фикерем, менә синең кыяфәт сәхнәнеке, миңа күзләрең, янларың шады, шунап та хатын-кызга ираткада сәхнәдә кыяфәт кирәк. Миңа калса шады. Вокал турында башкалар әйтер. вокал турында бәлкем хәзер Айдар әйтер. Монда вокалга тиклем хәрәкәтләр турында әйтеп киттек. Монда Әнвәрнең хәрәкәтләре күренеп калды азрак. Сез сизмәдегезме шуны? Әнвәр. Сикрүдәйме? Сикрүдә түгел, кулларда менә бу ниләр. Ул аны махсус эшләдеме? Үзеңнең ниме? Күптәннән Әнвәр сине алган шикелле бу хәрәкәтне. Юк. Син алга таба үткәрәләрме? Юкмы Айнур, хәзер барысында үзең күрерсең. Айдар, башлыйбыз сездән. Мин әлегә мөмкинлек бирә алмыйм, Айнур. Эльмира, Мин мөмкинлек бирәм. Рахмат. Лина. Я не даю вам шанс. Спасибо. Әлегә 2-1. Мин бирәм мөмкинлек. Рахмат. Зөлфәт әфәнде. Мин мөмкинлек бирәм. Рахмат. Күбесе сиңа мөмкинлек бирде. Бар тик 2 кеше генә мөмкинлек бирмәде. 3 кеше мөмкинлек бирәбез дип әйтте. Димәк, Айнур, рәхимет алдагы турга. Ни өчен шаңдау нәрсә дигәнне аңлатау? Ул яңгырау торган, яңгырап торган сүз. Кызлар бүгін яңгыратасыз инде бөтен дөнья. Без яңгыратабыз. Сез узак менә шулай трио булып җырлап йөрисезме? Юк, без менә пандемия башлангач, Алина
келді де әйдә инде ди нәрсә утырабыз ди эшлик Пандемия башлагач һәм өйдә җырлый башладыгыз, димме? Беренче чыгышлары кухняда булган кызларның, икенче чыгышлары залда, аннан соң спальняда һәм ниһаять алар килеп җиткәннәр Яңа йолдыз проектына. Барысы да бик җиңел. Су буйларында үскен зифа буйлары, бір малы су буйларында үскен зифа буйлары, тағын тамшыдан тамғаныңны яратам, жайның рәхәт күннәрендә күләгәне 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 яратам. Шаңдау, на этом я поставила точку, мин нукта қойдым мұнда. Нормально, да? Вписалась? Просто квартет. Айдар, әйдәгез сездән башлыйк әле, сезнең фикер. Ну, яшисез, сәхнәдә яшисез. Бул бик нитә. Барып җитә. Шуңа күрә рәхмәт. Шулай яшәгез, күбрәк яшәгез сәхнәдә. Рәхмәт. Әнвәр безнең гел кызларны мактый. Ну, монда Әнвәр дә шундый матурлык конкурсы оештырып, сиңа монда сорау бирим әле. Кайсы кыз күңелеңә бигрәк тә ошады? Дөресен әйткәндә, минем башым әйләнде. Теге кайсын сөйләргә дә белеп булмый. Һәрберсе турында гына әйтсәм, вакыт күп була. Теге сандугачлар бит сайрый яланда җыелышып, менә шулай күп хис иттем, ну матурсыз. Ул сезнең борылышлар, ул уйнаулар, ул җырлаулар. Ну, просто Ират жюрига ошады, эме бер сүз белән әйткәндә ошады. Илмира нәрсә дияр, хатын-кыз күзлегеннән чыгып? Ну, без бит төркемдә сайлыйбыз. Бик күп фальшивый интерваллар булды. Шуңа күрә сез бер-берегезне ишетмисезме? Менә сезнең тавышыгыз шундый калын, миңа бик ошады. Сез теге фальцетта булганда ниндидер устойчивость җитмәде. Шуңа күрә мин уйлыйм. Илмира уйлый торган арада Зөлфәт әфәнде үзенең фикерен җиткерер. Бу яхшы гына номер, яхшы гына җыр, әмма миңа ансамбль җитеп бетмин эшләптер. Нидер менә сыгырность дигән нәрсә бар име? Яшьләүләре. Менә ниндидер бер единый целое дигән нәрсә җитеп бетмәде миңа. Монда әлбәттә сәләтле кызлар, чибәр кызлар җыелган. Лина, как вам? Вам понравилась сама подача? А вы же не трио, правильно? Вы собрались просто вот так как-то сейчас. Есть такое? Мы учились вместе. Вы не работали сейчас, не выступали втроем, правильно? Я про это имею в виду. Мы уже как год вот выступаем. Ну, смотрите, вы видели свое видео, которое вы прислали на кастинг? Да. А что ж тогда вы прислали нам видео, в котором вы просто, ну так, одна другой делает замечание? Мы не так поем, давай вот так, как раньше пели. И вы нам такое видео прислали. Вы не удосужились его просто даже переснять. И отсюда у меня ощущение, что у вас нет полного ансамбля внутри, несмотря на то, что вы одеты одинаково, так как-то в стиле у вас одинаковый. Очень красивые инструменты золотые, скрипка, и вот бубен, и даже флейточка в тон такой. Но просто внутри, мне думается, у вас нет ансамбля, нет коллектива, нет группы. Можете вы акапельный кусочек можете сделать? Hey bir malı su boyları, bir malı su boylarında üsken zifa boyları. Спасибо. Вы теперь?
Эй, бармалы су буйлары, Спасибо. су буйларында. Можете, скрипка, вместе с ней сделать вот такую историю. Она вам споет, вы ответите. Она вам споет, вы ответите. Вот эту фразу, которую вы пели, мы делаем ее по строчке. Вы спели, а вы отвечаете, как эхом вторите. Можете сделать? Понятна задача? Пробуем. Мы пробуем. Эй, бармалы су буйлары. Посмелее только. Не робко, посмелее. Иначе я не верю, что вы играете на инструменте. Все посмелее, пожалуйста. Еще раз. Эй, бармалы су буйлары, бармалы су. Так, сделай. Эй, Все, спасибо. бармалы. Спасибо. А вы мне говорите, что вы год работаете. А у меня предложение как председателя жюри. Мне интересует ваше мнение по этому поводу. Я предлагаю сейчас же будет голосование, но я предлагаю из этого трио проголосовать за одну девушку, которую с краю. Если за коллектив нужно проголосовать за протокол, будет так, как мы сейчас вы увидите. Но у меня потом предложение все-таки попробовать вам одной участвовать в нашем проекте. Поэтому вы примите решение сейчас, здесь, в моменте, да или нет. И мы приступим к голосованию трио. Biz bunda tavuş birini kızlardan başladık. Kızlar riza dediler. Fidaliye onun ismi. Hazır demek biz әлеге türkümden, Şangdao türkümden bartik bir kızga Fidaliye'ge tavuş biremiz. Zülfet Efendi sizden başlayız. Mümkünlük birem. Enver, Minde mümkünlük birem. Lina, Я даю вам шанс. Elmira, Мин мөмкинлек бирәм. Aydar. Мен дә сезгә мөмкинлек бирәм. Bir kız mındı buruluşunu bir kim kütmegeni hem şunlap da birinci sezonda da mene ikinci sezonun başında da mındı halinin bulğanı әлі yok idi. Triodan bartik bir kişi öte. Fidaliye, şulay bit? Fidaliye'nin gözlerinde yaş. Так вы согласны или нет? Я не понимаю вашей реакции. Нет, я не согласна. Я хочу, чтобы вы оценивали именно наш ансамбль. Поэтому я и хотела спросить перед голосованием, согласна она или нет. Я поэтому просила. Значит, возвращаемся назад, голосуем трио. Şangdao türkümü için tavuş veririz. Zülfet Efendi başlayız sizden. Mine biz ayrım bir kızını saylarga жыйынған едік. Ол өзінің түркіміне, өзінің иптешлеріне туғыры болған үшін үшісінде өткере керек. Ансамбль жоқ дедім, belki әзірленділер. Мен мүмкінлік берем. Rəhmət Bigzor. Enver, Min birem mi? Mümkünlük. mümkünlük birmi. Lina, Я не даю вам шанс. Aydar, Мин тагын беренче фикерләрем әйләнеп кайтам. Монда барыбер команда бар иде, рухы бар иде. Шаңдау төркемендә. Шуңа күрә мин бу командага мөмкинлек бирәм. Elmira, Мин мөмкинлек бирмим. Lakin 3 kişi karşı buldu jüri a'zalarının. 2 kişi әйе dedi. Kızlar, kızganışka karşı biz sizin bilen sağ bulaşabız. Belki koyadır kilesi castinglarda görüşürüz. İsen sağ bulağız. Чулпан, сен фотоға түсірге яратасың, һәм жырларға яратасың деп жазылған анкетада қайсысы көбірек көңіліңе жақын? Мне все нравятся. Tübek jidi tüsü yılındao nesilinen birden biri doğdarımden sıyınırlık yosen men tarihle şerifle
Чулпан, вы нам прислали видео, где вы пели эту песню в сопровождении стаканчиков. Это была другая песня. Ну вот ту можете исполнить? Это было так интересно. А есть у нас стаканчики? Туған яққа юл тұтамын, туған яқ, ең güzel ғазиз яққа, туған яқ, жер желеклері пешкенчік, туған яқ, ашығым қойынлыққа, туған яқ, толпына көңіл, толпына ашқына, ярсуына түзгені, қойынлықта жилек пешкен, тез үріліп үзгені. Прекрасней в мире нет земли, это наш край родной. Здесь поют всем соловьи, это наш край родной. И березы, и цветы, это наш край родной. В роще спеют ягоды, это наш край родной. Где бы ни был я, край родной я вернусь. И в чужой стране не задержусь. Тут родился я, тут земля моя, я всегда в свой край вернусь. Рахмет, Чулпан, все дело было в стаканчиках, да? Эльмира, синең фикерең? Минем дәвәтием әйтәдер, мульку не пестри. Нишәп син икенче җырны алдың? Менә бит бу син. Менә шул җырда минем тагын да сенсорлар эшли башлады. Лина? Вот это говорит об ответственности. Прежде чем идти на кастинг, который ты говоришь, самый крутой конкурс, подумай, что ты поешь. Всегда первое надо петь то, что сердце просит. Больше ничего. Әнвәрнең дә күзләре яна башлады стаканнар күргәч. Стаканнар түгел инде Чулпанны күргәч. Юк, чыннан, Чулпан, менә иң беренче мин сине күрдем, җырлый башлады, иң беренче мин синнән гашык булдым. Җырлый башлаганың мин синнән курктым. Ә менә икенче җырда мин синең яңгыдан гашык булдым. Ну просто менә кешене менә җыр кешене нишләтә. Зөлфәт әфәнде. Монда бернинди хореограф, бернинди укытучы куя алмый торган күңел грациясы бар, грация души. Ул аның ачылып китте, менә шулай теге менә шу җырны башкара башлагач, һәм теге распевация иткән саен тавыш тембры матурая барды аның. Себердән килгән татар кызы, мен бик шат. Башта мин курыктым. Мен әйтәм, усал гына, эмоциясыз гына бер кыз басып тора. Нәрсә эшләр микән бу дип. Җырлый башлагач аңладым. Синдә эмоциялар бар, синдә теге внутренний мир, күңелең бик матур, бик чиста. Себердән, Таболдан, тарихи шәһәрдән шушы проектка килү үзе бер тарих. Шуңа күрә рәхмәт сиңа, шушы тарих өчен. Рәхмәт. Айдар, мөмкинлек бирәсезме, юкмы? Мин Чулпанга мөмкинлек бирәм. Эльмира? Мин мөмкинлек бирәм. Лина? Я даю вам шанс. Әнвәр? Мин мөмкинлек бирәм. Зөлфәт әфәнде? Мин мөмкинлек бирәм, әмма татар телендә произношение камилрәк булсын иде. Аның өстендә эшләргә кирәк. Сөйлә, икенче турга хәтле ирән, ярыймы, чарла татар телен. Рәхәтләнеп татар телендә әле җырлау гына түгел, ә сөйли дә алсаң, бу чынлап да сиңа плюс кына булачак. Һәм бу стаканнарыңны югалтма. Рәхмәт, бик зур, киләсе турда очрашырбыз. Күрәсезме, катнашучыларның һәрберсе жюри каршысында максималь рәвештә яхшы итеп чыгыш ясарга тырыша. Ләкин шулай да кемгәдер юк дип әйтергә туры килә. Һәм бу әле безнең проектның башы гына. Алда 3 көн кастинг көтә. Киләсе атнага шушы урында, шушы вакытта очрашырбыз. Сезнең белән мин Гөлназ Сәфәрова идем. Сау булыгыз.